Әнем белән уйнап утырганда минем курчак Әминәм булган. Алиянең башына май сөрт, Әминә кебек матур булсын дигәч, юк, мин Алия түгел, мин Әмия дигәнем. Әдәп, зирәклек, зәвык, тырышлык, тел байлыгы. Ак калфак премиясына дәгъва кылучы укучы кызларга куелган таләпләрдән булары иң мөһимнәре. Бөтен Россия статусын алган бәйге менә инде 5нче ел татарның иң уңган кызларын бергә җыя. Халыкара хатын-кызлар бәйрәме уңайыннан үткәрелүе дә юкка түгел. Менә 1нче елда кызлар белән чагыштырганда хәзерге килгән кызлар без әйтәбез бит татар халкы җир белән күк арасы кадәр дип. Шул кадәр әзерлекле киләләр хәзер кызларыбыз. Һәм кайткач үзләренә нәрсә өйрәтелгәннәрне киләсе елларга аңлаталар. Гомуми бергәләп матур итеп эшлиләр һәм чынлыкта бик тә уңган булдыклы кызларыбыз килә. Ул гаҗәеп, менә карап торабыз без жюри әгъзалары белән. Бу ел тагы да авыррак билгеләр куярга, бу ел сайлап барырга тагы да елдан-ел авырлаша. Моның өчен без бик сөенәбез. Әзерләүчеләргә дә, кызларыбызга да бик тә рәхмәтле. Кайсы гына регионнан килсәләр дә, 7 регионнан катнашты бу ел. Алар чип-чиста саф татар телендә сөйләшәләр. Иң беренче максатыбыз безнең шул. Һәр ел саен ак калфак бәйгесендә катнашырга теләк белдерүчеләр саны артканнан арта. Гаризалар кабул ителеп беткәннән соң кызларны беренче сынау эссе форматында билгеле бер темага иншалар язу көтә. Төп таләп үзеңнең фикереңне аңлаешлы итеп җиткерү. Укытучылар кулыннан язылганын без беренче җөмләдән үк ачыклый алабыз ди жюри әгъзалары. Сайлап алу турыннан соң Zoom аша фикерләү сәләте тикшерелә. Бары шуннан соң гына финалга чыккан 14 кыз җанлы әңгәмәгә бөтен дөнья татар конгрессына чакырыла. Биредә алар гаиләләре, гаиләдәге гореф-гадәтләре, нәсел шәҗәрәсе, гаилә кыйммәтләре белән таныштыра. Катнашучыларның тышкы кыяфәте, сөйләме, фикерләү сәләте, үз-үзен тотышы игътибарга алына. Мин инде шушындый тарихым белән булу белән һәм татар булуым белән бик бәхетле һәм рәхмәтле. Киров өлкәсеннән килгән Әминә Зияддинова дини гаиләдә тәрбияләнә. Корбан бәйрәме аларның гаиләсендә иң зур бәйрәм. Корбан гаетен без алдан ук әзерләнеп өйләрне җыштырабыз, мунчалар кичтән керәбез, яңа кием әзерләп куябыз һәм иртәне көтәбез. Иртә белән инде кояш бер соңгы буена менгәч, урамга чыгабыз. Ул вакытны ирләр 40 адым саен тәкбир әйтеп киләләр, ә без ул вакытны хатын-кызлар капканың арт ягында аларны тыңлап узатабыз. Алар үтеп киткәч инде без урамга чыгабыз, күрше-күләм белән, әбиләр, апалар белән хәерләр бирешәбез, бер-беребезне бәйрәмлә котлыйбыз. Шуннан соң без өйгә кереп пиш ягабыз, пиш кыймагы пешерәбез һәм бөтен мәчеттән кайда торган безнең туган тумаша ир-атлар безгә кереп, без төп йорт булгач инде чәй эчеп, матур итеп, бөтенесе бергә арвахларга укырга, сиратка китәләр. Әгерҗе кызы Инҗи Латыпова төпле җаваплары белән жюри әгъзаларының күңеленә хуш килде. Минемчә шәҗәрәне өйрәнүдә иң беренче ата-аналар һәм әби-бабайлар зур өлеш кертергә тиешләр. Инде бит алардан безгә күчеп килә. Әби-бабайлар үзләренең бабаларын белеп безгә шуларны әйтәләр, әйтеп калдыралар һәм без инде аны дәвам итәргә тиеш минемчә. Балтач кызы Заринә оста итеп калфаклар чигә. Бу шөгыль аңа әнисе һәм апаларыннан күчкән. Мин инде сәхнәдә чыгышлар ясаган кеше булгач, һаман да күрәм, менә хатын-кызлар шундый калфакларга өстенлек бирәләр һәм мин бу калфакларны үзем дә бигәч инде шул калфакларны ясауда кызыксындым һәм ясый башладым. Менә шулай аның ясалышы инде безнең гаиләдәге традицияларга ошаган, төбәтә ясауга ошаган, шуңа ул миңа җайлы иде. Лениногорск шәһәреннән килгән Сөмбел Хәбибуллинаның гаиләсенең гербы бар. Мин Сөмбел. Шулай ук безнең гаиләбезнең генә түгел, нәсел гербыбыз да бар. Әлеге гаилә гербындагы һәрбер төз, һәрбер сызык, һәрбер деталь үзенең аерым тирән мәгънәсенә ия. Шул умырта кортлары, ул тырышлык, уңганлык билгесен аңлата. Һәм шуның өстәвенә минем бабаларым умыртачылык эше белән дә шөгыльләнгәннәр. Шулай ук башаклар. Минем Фәнзәт бабам хәзерге көндә дә бәхетле яшәп килүче, исән имин, ул Татарстанның гына түгел, Рәсәйнең дә атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре булып килә. Һәм аның да дәвамчылары бар.
минем Азат абыем Кафаха Хабибуллин исемендәге шулай ук фермер җитәкчелеге. Авыл хуҗалыгы җитәкли. Әтием дә шуның белән шөгыльләнә. Шуңа да әлеге башаклар нәсел гербыбызда урын алдылар. Шулай китап ул безнең нәселебезнең укымышлы икәнлеген аңлата. Нәселебездә укытучылар бик күп. Минем әнием Айгөл апам һәм әни аплапта Гүзәлия апалар һәм башкалар барчасы да укытучылар дияргә дә була. Шулай ук кояш ул балкыш, яктылык, җылылык һәм мәңгелек сыйфатына ия. Нәселебездә шундый ныклы мәңге яшәр дип өмет итеп калабыз. Шулай лалә, ромашка чәчәкләре ул әлбәттә нәселебезнең дәвамчылары, аның матурлыгы, эчки яктан зәвыгын күрсәтеп тора. Һәм дә әлеге китап эчендә безнең нәселебезнең шигары язылган, ягъни девизы: гаилә гадел, акыллы, иманлы, лаеклы һәм әхлаклы. Финал өлешенең иң истә калган мизгеле аш-су бүлмәсендә булды дисәк, бер дә ялгышмабыз. Аккалфак иҗтимагый оешмасы рәисе Кадрия Идрисова кызларны каз тутырырга өйрәтте. Кагыз уны салганда, уны шимыркалып, бизок йомырка булса, бөтенсен кире түгәсе була. Аңладык? Менә шул кадәр игътибар итегез, аннан соң монда бер отасы, аның өчен бар безнең. Менә сукмыйм үзем отасы бар. Менә бер генә суктык. Менә пычакның арты ягы. Менә шушылай итеп эшлибез. Соңыннан кызлар үзләре дә җиң сызганып эшкә кереште. Тукма җәйп кистеләр. Һәр бирем бәяләнеп барды. Кул эшләренә осталык, изү чиккәндә дә бәяләнде. Чынлыкта бик авыр. Без менә конкурсның башланды уртасына җитте дип әйтергә кирәк. Ләкин без инде куркып китәбез җыр язулар ахрын. Чөнки кызлар шул кадәр әзерлекле. Менә кайсын бүлеп куярга, чагыштырырга бик авыр. Беренчедән телләре бик матур. Без менә күңелләрне шикәреп, күзләргә яшьләр килер дәрәҗәдә. Кайберләре шундый озак итеп сөйләсәләр, туктатасы да килмичә, рәхәтләнеп тыңлап утырдык. Беренчелештә үзләре белән таныштырганда һәм алар шул кадәр булдыклылар бөтенесе. Бу теге махсус конкурска әзерләнгәндә генә эшләнгән эшләр түгел булар берсе дә. Аларның яшәүше, алар шулай яшәгәннәр. Моңарчы да алар бар яктан да булдыклы кызлар. Алар җырлыйлар да, бийләр дә, кул эшләре менә дигән. Алар теге күбесе менә игътибар итеп, менә мин үзем алар әби бабайлар белән яшиләр. Шундый гаиләләр. Анда әлбәттә шуңа күрә телдә саклана. Анда кул эшләре дә бар, гореф-гадәтләр дә бар. Аккалфак 2022 укучы кызлар бәйгесенең гран-при иясе дип бар яктан уңган булган Чаллы кызы Алия Нуриева лайык дип табылды. Мин бик шат һәм бүтән бәйгегә һәм оештыручыларга, минем әти-әниемә, укытучыларыма, дусларыма рәхмәт әйтәм. Аларсыз мин җиңмәс идем дип уйлыйм. Аккалфак укучылар бәйгесендә җиңүче бүләккә милли алка, бәйрәм калфагы, көндәлеккә калфак һәм Ырынбур шәлен алды. Ә иң мөһиме, гомер буена җитәрлек хис кичерешләр кызларның күңел түрендә сакланыр.